Зөфәр әфәнде, менә Аллага тапшырып, кулыбызда Тукай энциклопедиясе, күптән көтелгән хезмәт, татар халкы көтте бу хезмәтне. Менә биредә күпме төшенчә кергән. Шул турыда әйтеп китегез беренче. Бу энциклопедияне әзерләү шактый күптәннән теге гасыр ахырында ук башланды. Аны эшләү өчен башта бер төркем галимнәр шушы энциклопедия керәсе төшенчәләр, темалар буенча барлап чыгып, аның сүзлекчәсен әзерләде. Лөгатьлеген, ягъни русча әйткәндә словник әзерләде. Һәм анда хәтерем ялгышмаса 2800ләп тема күрсәтелгән иде. Менә шул рәвешле безнең эш башланып китте. Бу темалар нәрсәләрне иченә ала? Билгеле инде, беренче чиратта Тукайның бөтен әсәрләрен барлап чыгып, аларның һәрберсенә бүгенге фән күзлегеннән чыгып, бүгенге Тукайны өйрәнү дәрәҗәсеннән чыгып, аларны аңлату, аларны анализлау. Бу бик мөһим әйбер, чөнки Тукай әсәрләрен анализлау, тикшерү төрле чорда төрлечәрәк булды. Монда инде бүгенге күзлектән карап, ягъни анда совет чорында ул совет идеологиясе тәсирендә барды. Хәзер инде объектив киленә, бернинди идеология буйсындырмыйча, ничек бар шулай. Анда шулай ук мәкаләләр Тукайның туганнары, чордашлары, фикердәшләре турында айрым мәкаләләр. Монда да шактый эзләнүләр булды. Теге яки бу шәхеснең язмышына караган яңа фактларны эзләүдә һәм алар анда чагылыш таптылар. Менә бу яңа фактлар дидегез, шуларга да тукталып китик әле. Нәкъ менә әлеге энциклопедияны әзерләгәндә яңа нинди фактлар ачыкланды? Ну, фактлар теге яки бу шәхеснең яшәү еллары, мәсәлән, элек алар турында мәгълүмат булмыйдыр, еш кына бу эшләр дәвам итә. Аларның моңа кадәр фәнни әйләнештә булмаган язмалар табылды. Шул язмалар нигезендә теге яки бу шәхеснең Тукай белән мөнәсәбәтендә булган объективлыкка омтылыш ясалды. Сез аңа мисал китереп китә алмассызмы? Бәлки менә әле мәгълүм булмаган, әдәбиятчыларга мәгълүм булмаган берәр мисал. Ну, минем ансыз хәтеремдә кинәт кенә әйтә алмыйм инде. Әмма алар минемчә бер 200 кеше ул чордашлар. Монда инде Бәшириләр белән мөнәсәбәте, Камил Матыйгыйлар белән без инде тырыштык бер кемне дә гаепләмәскә һәм акламаска. Ничек бар шулай? Без әйтәбез, менә шушы язмада, мәсәлән, Бәшири Тукай турында булай ди. Һәм киресенчә Тукай Бәширигә ничек ди. Без әйтмибез, Бәшири бу хаклы булганмы, Тукай хаклы булганмы? Бу безнең эш түгел. Без тик фактларга нигезләп, язма фактларга нигезләп, ниндидер имеш-мимешләргә, легендаларга без кушылмыйбыз. Бары тик язма фактларны моңа кадәр мәгълүматта булган, чыккан, яисә үзебез төрле документларда тапкан мәгълүматларга нигезләнеп, шулай рәвешле бирдек. Шул ук вакытта тагын бер юнәлеш монда Тукай һәм татар әдәбияты дигән. Ягъни Тукай үз чорында татар әдипләре белән аралашкан, ансы бер хәл, ул турыда ачыклыйбыз. Шул ук вакытта Тукайның шигырьләренә ияреп, Тукайны кабул итү бар. Хәзерге заман язучылары 20-30 елда безнең күренекле язучылар, шагыйрьләр һәм прозаиклар, драматурглар ничек кабул иткән, тәнкыйтьчеләр ничек кабул. Менә шушы нәрсә чагылган. Монда да без теге яки бу тәнкыйтьче Тукайны дөрес тәнкыйтьләмәгән фәлән дип әйтмибез. Әйтәбез, менә Тукайны ул мәсәлән 30-40 еллар Тукайны сыйнфый күзлектән чыгып бәяли. Менә шундый рәвештә. Монда Галимҗан Ибраһимовның фикерләре кергәнме китапка? Керде. Ул бик җитди мәсьәлә билгеле. Галимҗан Ибраһимов һәм Тукай.
Шул ук вакытта, мәсәлән, Риза Фәхретдин һәм Тукай шулай ук бик кызыклы. Мәсәлән, 1906 елда Риза Фәхретдинов Тукайны мәгаригә охшатып яза, ләкин соңыннан 14 елда мин яздым микән дип әле шөбһә белдерә. Язмаганмындыр, язылган микән, шундый шөбһә дә белдерә. Менә шушындый моментларда чагылыш таба. Менә шәхсән үзегез дә галим буларак һәм менә Тукайны бар яктан өйрәнгән галим дип кабул итәм мин сезне. Галимҗан Ибраһимовның фикерләре белән килешәсезме сез? Менә килешмисезме? Галим нинди фикерләре белән? Менә ул Тукайны бит инде күпмедер дәрәҗәдә монда Галимҗан Ибраһим бер төрле күзлектәнрәк якын килә. Ул теге Тукай, монда бераз шәхси момент та бар инде билгеле. Кешеләр төрлечә күренәбез һәм безне дә төрлечә аңлау. Мин уйлыйм, кеше үзе бер төрле, аны икенче кеше икенче төрле күрә. Чынлыкта ул өченче төрле. Мин шундыйрак фикердә торам. Кеше бер төрле генә түгел. Аның кеше үзен бер төрле күрсәтергә тели, ләкин башкалар аны икенче төрлерәк тә күрәләр. Менә бу турыда фәлсәфәгә кереп киттеләр, шуңа күрә туктатыйк бу сөйләшүне. Так. Әлеге хезмәт менә мондый бу күләмле хезмәт әйме, мондый хезмәтнең менә Татарда булганы бар идеме шул турыда? Юк, кызганычка каршы юк. 1914 елда Риза Фәхретдин булса кирәк. Энциклопедияләр турында дигән мәкалә яза. Мин шуның белән танышып чыктым, һәм ул күрсәтә, менә энциклопедияләр булалар. Гомуми энциклопедияләр һәм хусуси энциклопедияләр. Ягъни бер темага багышланган. Бары гомуми инде гомумән һәм шул чордагы энциклопедияләрнән да чит илләрдә, мәсәлән, шул ук Төркиядән инде энциклопедияләр әзерли башлаганнар һәм әзерләнеп бетмәгән рәвештән итә. Ләкин безгә бу энциклопедияләрне чыгару бит инде 18 гасырда Франциядә башлана, теге Аламберлар, интелләр. Бездә инде менә ул соңгы вакытта килеп керде. Һәм менә этәреш бирде нәрсә? 1978 елларда Шевченконың 2 томлы энциклопедик сүзлеге басылып чыкты. Шушаны белән танышкачтан безнең галимнәр Әбрар Кәримуллин һәм Юзиевләр танышып чыкты. Нишләп соң безнең шундый шәхсебез бардыр, энциклопедик рәвештә тасвирланырлык, халыкка тәкъдим ителерлек һәм Тукайны тәкъдим иттеләр. Ләкин әле ул елларда совет чоры иде, безнең аннары планга кертү мөмкин дә түгел, чөнки безнең инде Мәскәү тарафыннан расланган планнарыбыз шулай ук саллы планнар, бик зур фундаменталь хезмәтләр әзерләнә. Тукай энциклопедиясын төзүне кертү мөмкин булмай. Бары тик шөкер Татарстанда суверенитет игълан ителгәчтен, хукукый мөмкинлекләр ачылгачтан, шул ук вакытта Татарстан Фәннәр академиясе барлыкка килде. Һәм менә шул вакытта безнең Юзиев бу мәсьәләгә яңадан кайтып, әйдәгез дип бер кадәр галимнәрен туплап, планнан тышкына энтузиазм белән шушы энциклопедияне беренче эшләүгә беренче адымнар ясалды. Һәм ул аның бая әйткәнчә лөгатьлеге словнига чыкты. Шуннан соң инде бу моны дәвам иттерү өчен күп галимнәр тартылдылар. Һәм тартылу инде билгеле анда Фәннәр академиясе күпмедер дәрәҗәдә мөмкинлекләр тудырды бу эш өчен. Һәм шөкер, бер 10-12 ел шулай барды инде ул, әз-әзләп кенә. Хәзер 12 ел. Ләкин соңыннан 2008 еллардан башлап безнең институт җитәкчелеге, яңа җитәкчелек бу эшкә зуррак игътибар бирә башлады. Һәм мирас фондыннан, башка җирләрдән матди мөмкинлекләр тудырылып, соңгы вакытта 13 елда ялгышмасам ул институтның планына кертелде.
Менә шул планга кертелгәчтен инде бу эшне тизләтергә мөмкинлекләр булды һәм әйдәгез дигән сүздә һаман кабатланып яхшы булыр иде Тукай туының 130 еллыгына ничек тә чыгарырга дип. Һәм Ходаның рәхмәте белән Ходаның гына түгел, Фәннәр академия җитәкчелеге, Татарстан башка югары органнарда эшләүчеләрнең омтылышы белән дә һәм безнең институт җитәкчелегенең омтылышы белән бу эшне башкарып чыга алдык, насыйп булды. Менә кемнәр өчен тәгаенләнә дип уйлыйсыз һәм аны кеше кайдан сатып алачак? Кемнәр өчен кызыклы бу басма? Бу Тукай, татар әдәбият тарихы белән, Тукай белән, Тукайлар белән кызыксынган һәр кеше өчен кызыклы. Һәр кеше өчен. Монда әйткәнемчә бөтен әле темаларны мин барсын санап чыкмадым. Монда әле Тукай белән истәлекле урыннар турында да бар. Тукайның музыкада чагылыш Тукай темасының. Рәсем, сынды сәнгатьтә чагылыш. Театрлар, музыка, җырдан сында чагылышы. Бөтенесе аннары әйткәнчә Тукай һәм истәлекле урыннар. Тукайны тикшерүче галимнәр турында да бер кадәр бар. Чөнки алар төрле чорда, төрлечәрәк тикшерделәр һәм аларның тикшерүенә теге яки бу дәрәҗәдә без дә искә алырлык моментлар, уңай моментлар да бар, biz аларны күрсәтергә тиеш. Моны әйтәм бит, һәр менә телевизорда язалар бит 18 яшьтән 16 яшьтән дип. Минемчә 16 яшьтән плюс куялар бит әле. Менә шул шуннан алып һәр кемдә үзенә кирәкле материал, кызыклы материал. Аннары шунысы да бар. Монда бик иллюстрацияләр дә бирелгән. Менә ачып карыйбыз, менә нинди иллюстрацияләрне, рәсемдә төсле иллюстрация, төссезләре бар. Ана Тукай үзенең әсәрләрен чыгарганда, анда рәсемнәр белән иллюстрацияләр, аларны да без онытмадык. Музыка ноталарын бирдек Тукай җырларына язылган көйләрнең һәм башкалар. Минемчә, әйтәм бит, 135 кеше катышты бу эшкә автор буларак. Аларның берәүләр күбрәк яздылар, берәүләр әзрәк бер-ике генә яздылар. Аннары берәүләрнең мәкаләләре бик проблемалы. Кайберәүләр инде белешмә рәвешендә, мәсәлән, Зөфәр сүзегезне бүлеп сорыйм әле. Менә бу энциклопедия турында бит инде сүз чыккачтан әйткәннәр иде, чит илдәге галимнәрнең дә хезмәтләрен файдаланачакбыз дип. Ул файдаландымы, ничек? Файдаланды. Менә монда Төркия галимнәренең Тукай турында, эзләнүләре турында без яздык, файдаландык. Төркия, аннары мөрәҗәгать иткән идек Азәрбайҗан галимнәренә, башкорт галимнәренә, Казакстан галимнәренә, Чуваш, Мари, үзебезнең күршеләргә. Чуваш һәм Мари галимнәре бу эшкә бик игътибарлы булдылар. Һәм Тукай белән Мари әдәбияты бәйләнеше, Тукай белән Чуваш әдәбияты турында бик матур мәкаләләр яздылар. Алар дөрес үз телләрендә иде, рус телләрендә, без аны тәрҗемә итеп монда урнаштырдык. Азәрбайҗаннар гада рәхмәтем зур. Алар да кат-кат җибәрешеп, хат алышып, ярый әле интернет бар, алышып мәкаләләрне кондициягә җитәргә тырыштык. Ну, кызганычка каршы монда инде радиода, телевизордан әйтү кирәкмедер. Менә башкорт һәм Казакстанга безнең институт мөрәҗәгать иткән, ләкин аларда бу нәрсәдер бик активлык күрсәтмәделәр. Галим, соңгы соравыбыз менә галимнәр тарафыннан бу Тукайга нокта куелды дигән сүзмендә, әллә дәвам итәчәкме аны өйрәнү? Юк, алай дип әйтергә ярамый. Чөнки чын әдәби күренеш, чын әдәби иҗат, ул һәр чорда бер кадәр яңарып кабул ителә. Чөнки кабул итүче кеше үзе дә башка чор кешесе. Шуңа күрә Тукайны, мәсәлән, 20-30 елларда безнең гади укучылар бер төрле кабул итәләр. Хәзер без бу төрле. Һәм бу минем уемча 1915 елында да кертеп инде, шуңа кадәрге
безнең Тукайны өйрәнүдә булган чагылышларны, уңышларны, уңышсызлыкларны да дип әйтик инде, чагылдыра. Бүгенге чор дәрәҗәсеннән чагылдыра. Бара тора әле Тукайның табылмаган әсәрләре бар, алар табылырга мөмкин. Безнең аннары революция кадәр чыккан газета журналларның бөтенесе дә сакланмаган. Менә шул ук Тукай эшләгән Фикер газетасының 17нче елгы 4-5 саны безнең кулда юк. Анда Тукай текстлары булырга тиеш. Менә алар да булды. Башка төрле истәлекләр дә килеп чыгарга мөмкин. Чөнки истәлекләр, хатлар да килеп чыгарга мөмкин. Мин чыкмас дигән гарантия бирә алмыйм. Ләкин ихтимал. Бу бүгенге Тукайны өйрәнү дәрәҗәсен чагылдыра. Бер 10 ел узар, яңа мәгълүматлар чыгар, яңадан бу темага кайтылыр, яңа төрле әдәбиятны аңлатуда яңа төрле алымнар, фикерләр туар, яңа шактый дәрәҗә яңа чаракта киленер. Ләкин ул бүгенге дәрәҗәне чагылдыра. Менә шуның белән кыйммәт. Киләчәктә дәвам итәчәк әлбәттә. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә безнең бу энциклопедик рәвештә, менә шушында рәвештә хезмәтләр булсын өчен безнең башка классикларыбызны да кирәк иде. Мәсәлән, Муса Җәлилнекен, мәсәлән, Галимҗан Ибраһимовныкын, Фатих Әмирхан, Гаяз Исхакыйларын. Әмма ләкин моның өчен бик әзерлекле фәнни кадрлар кирәк, вакыт кирәк. Һәм минем уемча, мондый эшне киләчәктә фәнни оешманың планына кертеп эшләргә кирәк. Менә бу чиракта инде шул Фәннәр академиясе һаман сайын ярдәм итеп торды, ләкин соңгы 2 елда гына ул планга керү һәм яхшы да булды әле. Шушы 130 еллыкка чыгара алдык. Әле планга кермәгән булса, белмим ничек булган булыр иде.